Güzel Idrisova, seni көрер көннәрдә бар икән. Ничек менә бу? Килеп җиттем ниһаять. Килеп җиттең, менә бу машинаны күптән бөтен халык, Татарстан халкы күрергә хыяллана. Бу синең ирең Илназбах бүләк иттеме Güzel Идрисова сиңа? Аллаһка шөкер, менә 3нче малаемны роддомнан алып кайткан көнне Илназ шушы машинаны бүләк итте. Балаларны больницаларга йөртергә дип, игровой зоналарга йөртергә дип, эш өчен, малайлар өчен, гаилә өчен бүләк итте. Ана бик зур рәхмәтлемен, бик җайлы, бик уңайлы. Билән синең ирең шуңа әле бай җегетме ул? Рейнджер Аны күңеле бик бай. Күңеле бик тырыша, һәм хатыны өчен, гаилә өчен, малайлар өчен тырыша. Нәрсәдән дә кимсенмәсеннәр малайлар ди, җайлы булсын ди. Шул. Моңа хәтле машинаң бар идеме? Моңа хәтле бар инде, башта өйрәндем. Иң беренче машинам Ака иде. Бик яратып йөрдем, анда өйрәндем. Аннары инде Toyota Corolla булган инде. Шунда йөрдем. Менә хәзер өченчесе шуша. Якынрак килем әле сиңа, киреп утырыйм әле бу машинага. Аннар бөтен дөньяга сөйләп йөрәмен. Менә Güzel Идрисованың машинасына киреп утырдым. Менә җәмәгать карагыз, искиткеч машина бит бу. Кара әле синең машина белән ниләргә эләккәнең бармы? Аварияларга, шортларга дигәндәй. Юкмы? Бер дә эләккән юк, мин бик әкрен йөрим. Әкрен йөрисең? Генә карап кына чабырга яратмыйм. Элек яшь чакта маш чапкан да булганмындыр. Хәзер теге балалар белән булгач, гелаларны күз алып, әкрен генә шул 60 белән йөрим. 60 белән? 60-тан да уздырмыйм. Трассада инде бер 90-ларга була инде. Хулиганнарга нишисең, менә машина хулиганнар бар бит. Игътибар итмим андыйларга. Юкмы? Юлны кисеп чыкканнарга бер дә ачуым чыкмый. Үземдә шундый идем, өйрәнгәндә. Юлны кисеп чыгадыр инде. Юк, кисеп чыкмыйдыр инде. Теге игътибарсызлык бар бит башта өйрәнгәндә. Булай андыйларга ачуым килми. Туктап, сүгенеп балай дип ятмыйм. Андыйга вакытым юк минем. Хәзер син гел машинадамы инде? Күп чакта җыяу йөргә тырышам, чөнки машина белән парковкалары бик кыен. Минем өчен җыяу йөрү яхшырак. Балалар белән дә җыяу йөрисеңме? Балалар белән аларга автобуста йөрү бик кызык бит. Бер-ике тапкыр автобуска чыккаладык, алар өчен ул аттракцион. Автобуска чыгу. Кызыл автобуста йөрү. Малай кеше өчен. Тем более, кондуктор янына барып, теге водитель янына барып. Кара, монда моның нидә бар икән, нәрсә әле бу? Панорамный. Панорамный, моны ачып та буламы? Ябып та була, ябып та була. Бу әле ачык, мин ачык дип булай. Бу машина белән клипка төшкәнгә юкмысың? Юк. Уйламыйсың дамы? Юк. Нәрсәгә бөтен кеше машинасын төшерә. Бөтен кеше машинасын төшерә. Җыяу төшәсез. Октам шунда. Менә күп кешеләр бит аварияга эләгәләр. Әгәр анда городны карасаң, нигә аварияга эләгә халык? Уйлавымча инде ул ашыгу. Һәм ишү. Ишүме? Күпме генә нинди генә зур штрафлар кертмәделәр, барыбер кеше курыкмый, салган килеш рулдә йөри. Ул үз өчен дә курыкмый, менә башка кешеләргә дә зыянлык китерә. Менә шунысы иң начары шул. Үзем төнлә бер-ике тапкыр кайткач, гастрольләрдән кайтканда шундый салган кешеләрне шәһәр буйлап ләсенче кергәнне күргән бар. Куркыта анда әйберләр. Менә үзең әйбәт кенә йөрисең, тәртипле генә правила буенча. Менә шундый бер җүләр тинтәк аркасында эләгергә дә мөмкинсең, бит. Инде тормыш үзгәргә дә мөмкин. Синең бөтен тормышың шушындамы инде? Менә сумкаңда мондай. Бөтен тормышым иде. Бөтен тормышым, малайларым. Син каяда булса чыгып китә аласың, менә бүген монда килдең син безгә. Бүген менә монда күчкән ачылды. Мин сине менә ресторанга чакырдым, менә Облако дигән. Шунда киреп утырабыз хәзер. Кара, әгәр дә сине бер җигет ресторанга чакырса, бах көнләшәме? Көнләшә инде, әлбәттә. Юк, эш буенча. Эш буенча булса аңлый инде, без бит инде бер-беребезне җибәрәбез, шундай аңлый торган гаилә. Рестораннарга да җибәрәсезме? Юк, рестораннарга барган юк, эш буенча, менә интервью, мәсәлән, инде мәдәният турында сөйләшеп утырган әйберләргә инде каршы. Кара, телефоннан сөйләшергә ярамый машина эчендә. Телефоннан бик отвлекать та инде ул. Телефоннан сөйләшергә ярамый, бит. Сөйләшмәскә тырышырга инде. Бик теге срочно булса гына, я туктап сөйләшергә була инде. Трассаларда кайтырга курыкмыйсыңмы? Үз Трассаларда юк. Трассаны барып куркыныч түгел. Музыка куясың да, я балаларга мультфильм куясың да, юл буе мультфильм карап танышкылап үтәсең. Әйдә, Илназбах бүген көнләшсен, йоклый алмасын безне күреп. Мин сине ресторанга чакырам, киттек. Анда өстәл әзер. Ярыймы? Төнгә бергә хәл утырабыз. Аннары мин сине үзем озатып куям. Алай булыр микән, белмим. Әйе, ярыймы, сөйләштек, әйдә әле. Пока-пока.